Эйсенімсіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға таба қойбір темалар турында қысқаша. Егізге жылылық Йоршолда тұрақ фондынан жылылық беру башланды. Жеңу армиясы софларына кірге әзірмін Йоршолыға контракт имзалау үшін Өзбекстан гражданины келді. Егізге жылылық Йоршолда тұрақ фондынан жылылық жіберу башланды. Есігізге түшіребіз шахарда жылыту сезоны 24 сентябрдан башланды. Мұны біріншілерден болып балалар бақшаларында тәрбиеленушілер түйді. Батареялар Мағарифхан медицина учреждениелерінде де жылынды. Көп фатырлы йортларға жылылық жіберу оқырынлап этаплап барадилер коммуналь хезмәткәрләр. Бір вақытта бүтін тұрақ фондында жылылық жіберу мүмкін түгіл, коммуналь авария келіп шығу қорқынышы бар. Подача тепла проходит не сразу во все дома, а идет поэтапно, так как очень возможны результаты порыва трупа или что-то такое. Поэтому в эти дни мы просим быть жителей все-таки дома, если вдруг такая ситуация возникла. В течение нескольких дней планируем тепло подать полностью во все дома. Көп фатырлы йортларға жылылық жіберге вақытма? Бұл сұрауны біздің тышыру түркімі шалы халқына берді. Бұл хақта фикірлер екіге бөлінді. Я думаю, что пора, потому что у нас, например, холодно в квартире. Так что хорошо, что дают. Мне кажется, еще рано давать, потому что душно. Да. А если дадут, вообще духота будет. Грубо говоря, отопление на улицу придется. Окна открывать туда-сюда. Это, мне кажется, рановато еще. У нас тепло дома. Мы спим с открытыми окнами. Если есть малолетние дети, то да, они мерзнут. А так-то еще вроде рановато еще. Поздняя осень, бабье лето. У нас, например, пол холодный. Если честно сказать, так бы как комфортно, пока солнышко в окно светит, а ноги все равно мерзнут. Поэтому вот, если только пока, значит, я считаю, по мере похолодания надо добавлять отопление. А сейчас пока особого холода нет, если дать, то небольшое отопление. Республиканың гидрометеорология үзәге фаразлауынша 1 октябрьда түнле температура 5 градустан 10 градусқа қадар урыны белән 2 градусы минус тонғасы белән төшәчәк. 2 октябрь көнне минималь температура 0-дан алып 6 градусқа қадар булачак. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Жеңу армиясы софларына кірге әзірмін Йоршолыға контракт имзалау үшін Россиядан ғана түгіл яқын шет ел кішілері де келе. Оларның бірісі Өзбекстан гражданины. Ол ынықлап әзірленген тілні үйренген документларының тулы исемлігі білен Хайырби комиссариатқа келген. 30 яшьлек Дыстанбек Шмәкәр Өзбекстанда ул автомобильләр сату белән шөгыльләнгән, ләкин 1 ел элек ул үз эшен ташлап Россиягә килгән. Шул вакыт эчендә тырышып рус телен өйрәнә һәм бүген ул җиңү армиясы софларын тулыландырырга әзер. Ирод хәрби хезмәткә контракт имзалаган. Я приехал из Узбекистана, город Наманган, год назад. Очень люблю Россию. Очень хочу получить гражданство, жить в Россию. Перевести жену и 3 детей. Россия обещает служить хорошему, вернусь медаль. Дыстанбекның кураторы идарәче компания хезмәткәре була, ул аңа мөрәҗәгать иткән. Хәрби хезмәткә контракт төзергә ниятләвен Россия һәм тыныч халык мәнфәгатьләрен якларга теләве турында әйткән. Он пришел к нам в офис управляющей компании, я ему полностью объяснила, какие документы, что надо. Он уже практически все принес с собой, то есть уже пришел совершенно подготовленный, принес копию паспорта, так как человек с Узбекистана. Он обратился в определенную организацию, где ему перевели документы на русский язык. То есть если это гражданин иностранного государства, то желательно, чтобы в нотариальной конторе все было переведено. Дыстанбек шулай ук ташламаларга исәп тота ала. Республикада бер тапкыр бирелә торган түләү күләме 2 миллион сумга кадәр тәшкил итә. Ул Татарстанда хәрби хезмәткә контракт төзүчеләргә каралган. Хәрби комиссариатларда чит ил гражданнары белән эш алып барыла. Как все они проходят состояние здоровья, анкетирование, ну и разрешение спецорганов. Это определяющий фактор. Поэтому там есть небольшой алгоритм. Там переводы, если необходимы, делают, но, как правило, и этого не нужно, потому что там все понятно. Башта хәрби хезмәткәрләр өйрәнү уза, шуннан соң гына алар алгы сызыкка китәләр. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Руслан Бакиров, яңалыклар.
Йоршолда делегатлар сайладылар. Олар Татарстан Республикасын бүтін дүние башқұрт құрылтайының 6-шы құрылтайында тәқдим итәшек олағымдағы елінің декабрында Уфада узар деп планлаштырыла. Бұл шара башқұрт халқының тілін, ғұрып-ғадетлерін үстіру һәм сақлау үшін керек. Алдағысы өткенге 5 ел вақыт узған. Шолда башқұртларының ғымыми жиылышы болып узда. Олар Қозаннан, Ознақайдан, Бүгілмеден, Түбенкамыдан һәм башқа шәһәрләр, районлардан келгенер. Делегатларны сайлау урыны Шишмә халыклар дуслыгы йорты булды. Тавыш бирү ачык иде. Бүтін Татарстаннан 6 делегат сайланды. Шуннан да бу бик мөһим чара. Чөнки менә бу шушы корылтайның эшчәнлеге ул инде бөтен дөнья күләмендә алып барыла. Һәм менә хәзерге халәттә менә монда сайлаган кешеләр анда да инде глобаль проблемаларына, шушы башкорт милләтенең алга таба ничек итеп үсеш стратегиясын, нинди халәттә алып барылачагын, һәм мәдәниятне, телне саклау мәсьәләләрен алар шушында Уфада үзебезнең вәкилләребез булачак караячаклар. Шолны әлгі съезда Ромиля Юсупова тәкъдим итәчәк. Ул билгеләп үткәнчә шәһәрдә барысы да яхшы. Әмма балалар башкорт телендә укый алырлык балалар бакчалары һәм махсуслаштырылган сыйныфлары җитми. Үз вакытында андыйлар булган, ләкин аларны балалар әз булу сәбәпле япканнар. Әмма хәзер бу төркемнәргә ихтыяҗ яңадан бар. Бик күп башкортлар килә ярсаллыга квартиралар алып, үзләренең семьялары, аларның балалары бар. Менә шундый берәр нигә мәктәпкә лә безгә ул балаларды балалар баксаһында тәрбияләп, мәктәпкә менә Айгөл Илдаровнага бирһәк, тәрбияләнгән балаларды аңла еңелрәк булыр иде дип уйлыйм. Әлеге шәһәрдә Якшәбе мәктәбе генә бар. Анда малайлар һәм кызлар үзләренең туган теле башкорт телен өйрәнә ала. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Суыта бара, демәк жылыра киенергә кирәк. Шолда Белоруссия ая киемнәре күргәзмә ярминкәсе шәһәрдәшләребезнең һәм шәһәр кунакларын сөендеруен дәвам итә. Ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен ботинкалары, ярым ботинкалар, киң ассортимент беркемне дә битараф калдырмаячак. Моннан тыш күргәзмәдә төрек текстилен дә алырга була. Ашыгы сезне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча көтәләр. Үзәк сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы. Төрле аякка сыйфатлы һәм җылы аяк киемнәре Беларусь җитештерүчеләре күргәзмәсендә төрле зәвыкка аяк киеме табарга була. Данная обувь сделана для женщин, которые ценят комфорт и удобство. И также особенно подойдут покупательницам с деформированной стопой. Эта модель славится своей герметичностью, так как подошва склеивается методом вулканизации. В задней части располагается небольшой полукаблук для разгрузки опорно-двигательного аппарата и суставов, как зачастую рекомендуют ортопеды. Күп кенә шоулар һәм шәһәр кунаклары Белорус аяк киемнәренең сыйфатын лаеклы бәяләргә өлгергән инде. Вот мы решили сегодня мне приобрести белорусскую обувь. Я походил, она очень хорошо сидит на мне. Рекомендую всем челнинцам и приезжим приобретать эту обувь. Мягкие такие, удобные очень. Мне очень нравится. Я давно хотела таких. Күргәзмә ярминкәдә төрек текстилен дә алырга була. Йокы, урын җир әйберләре, мендәрләр һәм одеяллар, плетлар барысы да бер урында. Состав ткани для постельного белья полностью натуральный. Здесь присутствуют только хлопковые нити высокого качества. Для пошива постельного белья используется полотно с плотностью расположения нитей 120-150 грамм метр квадратный, что обеспечивает хорошую мягкость и прочность. Легко поддается глажке и делает ваш сон приятным и комфортным. Беларусь аяк киемнәрен һәм текстильне Муса Җәлил проспекты 55Б адресы буенча алырга була. Үзәк сәүдә үзәге элеккеге балалар дөньясы бинасы. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Готовьтесь к холодам с огромной выгодой. Скидки до 50% на куртки и пуховики. Сибиряк. Проспект Мира 12А, остановка Медгородок, 9 комплекс 12А. Karim Tinchurin teatrı 8-9 oktyabrda Tubankama һәм Yorshalla шәһәрендә иң яхшы спектакльләрен күрсәтәчәк. Рәхим итегез.